Кеше гомере шулай инде ул. Берәү килә, берәү китә, тормыш шулай дәвам итә. Үзенең борчу мәшәкатьләре, каршылыклары, шатлык сөйнешләре, җырлары белән дәвам итә. Саулармысыз, хөрмәтләребез? Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, тормыш китабы ансат укылмый дигән язучы Габдрахман Әбсәләмов. Әмма яхшы тормыш ачкычы үзебезнең кулда. Аны һәр вакыт дөрес куллана белегез дигән теләктә манзара тапшыруын башлыйбыз. Сезне Алмаз Гәрәев һәм Әдилә Сәфәрова біз гомер буе бергә эшләгән хис итәбез үзебезне, субханалла. Рәхмәт. Балык үрчетүдән табыш алганчы 7 кат тир түгәргә кирәк. Әлеге эшнең тәртибен, үзенчәлекләрен фермер Илнар Гарипов яхшы белә. Кичке ашка да балык әзерләрбез. Рецепты ашсу остасы Резидә Хусаиновадан. Казан урамнарының тарихы белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүген язучы Сибгат Хәким исемен йөрткән урамга юл алырбыз. Менә сезнең районның табигый үзенчәлеге нәрсәдә дип уйлыйсың? Урманнары матур кара күле. Менә һәр районның үзенә генә хас, кабатланмас, истә кала торган урыннары күп. Сокланып туймаслык тугайлары, шилтерә баккан чишмәләре, сазлыклары, хәтта балыклы күлләре, кырлары, басулары, шаулап торган урманнары. Кайгына барсак та, нинди генә матур урыннарны күреп соклансак та, туган төбәгебезнең матурлыгын берни дә алыштыра алмый. Кама тамагына юл алыйк Метеор белән. Жәй көне кая барырга дип аптырыйсызмы? Әнә кеше аптырап тормаган, Метеорга утырган да тәтешкә Болгарыга юл тоткан. Идел киңлекләрендә гизәсең, тарихи урыннарны да күрәсең. Кемдер Кама тамагында төшеп кала, без дә шунда калып торабыз бүген. Шушы пристань буйгынадан нинди ямле бит. Ниндидер үзгә кайф монда. Килү китү, ыгы-зыгы, юлчылык, яңа җирләр, яңа офык ачылып тора шушыннан. Хәер, тагын да киңрәк, бик киң дөнья ачыла торган башка урын бар әле монда. Иделнең уң як ярындагы иң биек нокта. Әмма анда соңрак барарбыз. Әле Метеорны узатып каласы бар. Бу Кама тамагындагы иске пристань. Туфан абый Миңнуллин турындагы тапшыруда кирип калган булган. Туфан абый Кама тамагыныкы бит. Олы Мәрәт Хуҗа авылыннан. Анда хәзер аның музее, иҗат йорты бар. Экскурсиягә дип Мәрәт Хуҗага да кирип чыгарга була шунда. Олы Мәрәт Хуҗадан ерак түгел кеше Салтык авылы бар. Бакый урманчының тамырлары шуннан бит. Әтисе шушы авылныкы. Алар яшәгән йорт та исән әле. Салтык булыны картинасын шундагы балачак хатирәләренә нигезләнеп ясаган бит урманчы. Әле Кама тамагын күрергә генә түгел, татып карарга да мөмкин. Алма, чия, слива, гөлҗимеш, мәтрүшкәсе атаклы инде. Хәзер Татарстандагы иң зур йөземлек тә шушында. Кама тамагының тагын бер үзгә тәме. Камамбер һәм бри, француз сырлары. Альберт Насыров кертте ул тәмне бу якка. Хәзер инде Айгыр тауга, Лабашка юл тотсак та була. Диңгезнең зәңгәрлеге, җилнең сиңа канат куя торганы шушында. Шулман белән Идел кушылган җирдә. Шуңа Кама тамагы дип атала да инде ул. 2007 елда Казан урамнарының берсенә күренекле татар шагыйре, публицист, җәмәгать эшлеклесе Сибгат Хәким исеме бирелә. Бу көннәр турында аның улы Рафаил Хәкимов булай дип искә ала. Казан суның уң ягында яңа төзелә торган урамның исеме юк иде. Мэриядә бу урамга Сибгат Хәким исемен бирү турында карар уңай хәл ителде. Һәм мин әле 2-3 көнә йорты төзелә башлаган кварталның үсешен, аның тулы бер проспектка әверелүен кызыксынып күзәттем.
Тизден анда зур, бейік йортлар қалқып шықты, стадион, ял һәм көңіл ашу учреждениелері, пляж барлыққа келді дейіл. Урамға оның исемен беру яқыннары үшін генә түгел, бар татар халқы үшін дә зур ғырурлык. Бүген Казан урамнары сәхифәсендә дә әлеге урамға юл алырбыз. Бүгін мен Яңа Савин районының Сибғат Хаким урамы буйлап атлыйм. Ул Бөек Ватан сугышының башынан ахырына кадәр фронтта көрәшкән язучы исемен йөртә. Казан кирмәне каршысыннан Казансу елгасының яры буйлап урнашкан. Сибғат Хаким 1911 елда Татарстанның Әтнә районы Күллекиме авылында туа. 1931 елда Казанга килеп Татрапфакка укырга керә. 2нче курстан Казан дәүләт педагогия институтына күчә. 1937 елда Татарстан китап нәшриятында, аннары Совет әдәбияты журналы редакциясында эшли. Ватан сугышы башлангач 1941 елның июнь айында армияга алына. Сибғат Хаким 1946 елның майына кадәр хәрби хезмәттә була. Сугыш темасы аның бөтен иҗаты буенча кызыл җеп булып сузыла. Бу улы тема Курс дугасы, Дала җыры, Бакчачылар, Дуга кебек поэмаларында аеруча калку гәүдәләнә. 2007 елның 23 апрелендә Яңа Савин районының бу урамына Сибғат Хаким исеме бирелә. Ул декабристлар урамы белән киселештән башланып, Кемерово, Әпсәләмов, Меридиан, Мусин, Абдулла Бичурин урамнары, Фатих Амирхан проспекты һәм Нигъмәтуллин урамы белән кисешә. Чистай урамы белән киселештә тәмамлана. Чагыштырмача яңа урам, шулайда Казан халкы һәм туристлар арасында популяр кызыклы объектлар күп монда. Шуларның берсе Казан гаилә үзәге. Үзенчәлекле архитектурага ия булган уникаль бина. Үзәкнең түбәсендә Казандагы иң яхшы күзәтү мәйданнарының берсе урнашкан. Урам үзәккә якын. Шуңа күрә бу урын элитлы йортлар, күчемсез милек, спорт сарайлары һәм күңел ачу үзәкләре өчен бик яхшы урын. Татарстан Республикасының заманча сәнгать музейында Урман дип аталган үзенчәлекле проект ачылган. Аның турында Татарстан Республикасының сынлы сәнгать музейының гыйльми сәркатибе Гөлнара Мансурова белән әңгәмә корырбыз. Әле ул проектның җитәкчесе дә. Саумысыз. Исәмесез. Проект нәрсәдән гыйбарәт? Ни өчен Урман дип атала? Урман, чөнки урман турында. Аңлашылгансы гына. Башкача була да алмый. Аның исеме җисеменә нәкъ менә шуның мәгънәсендә туры килә. Әлеге проект ул һәр кешенең үзенең тормышында үз юлын табу турында. Безнең тормыш урманнан гыйбарәт. Без анда урман иясе булсын, без анда булсын шүрәле, су аналары, су бабасы, ак бүре, ак йылан һәм башка төрле мифологик һәм шул вакытта кызыклы булган ияләр белән очрашабыз. Тормышта да урман белән бәйләнгән. Тормышта да нәкъ шулай. Аның без тормышта кар урманга да эләгә алабыз, тормышта без адаша да алабыз һәм шул вакытта менә тормышта без үзебезне ничек хис итәбез? Менә сынлы сәнгать, музыка, рәсем сәнгате булсын, мультимедиа, ясалма интеллект, нейрошелтәрләр, менә шундый телләр аша без тамашачы белән, музейга килүче белән әңгәмә корабыз урман турында. Һәм әлеге проект нинди өлешләрдән тора? Әлеге проект ул күп өлешле һәм ул бер елга гына карамаган, әмма инде 23 елны алганда безнең заманча сәнгать галереясында ул башланып китте. Алга таба ул безнең Яңа Кырвайга сәяхәт итәчәк, Габдулла Тукайның дәүләт әдәби-мемориаль музеенда шуңа күргәзмә булачак. Алга таба ул булачак Болгар дәүләт музейна инде елның ахырында ул булачак Чистайга, ягъни бу күчмә проект һәм һәрбер проектта без менә бала булсын, әти-әни булсын, гаилә булсын, бу дөресен әйткәндә 0+ дисәк тә була, һәр кеше монда үзен таба алачак, күрә алачак. Анда безнең күргәзмә бу 0+ гына түгел, хәтта -9 ай плюстыр да әле. Нәкъ шулай дөрес әйтәсез, әлбәттә. Анда килгәч, ягъни бу күргәзмәдә сез үзегезнең Әллүки булсын, Рамай булсын, Ак Калфак булсын, матур милли безнең татар көйләрен ишетә алачаксыз. Шул вакытта менә безнең татар асылын, татар рухын ничек хәзерге ясалма интеллект кабул итә. Аңа багышланган видео артта күзә алабыз.
Видео артны әгәр дә без аны карасак, инде аны Казан Апау студиясы берлектә эшләдек без аны. Аның хәтта сценарийын ясалма нейтраль сет дип әйтәбез инде без аны, интеллект Midjourney ясады. Әгәр дә аның карыйбыз икән визуаль эффектын, аның Magenta ясады. Әгәр дә карыйбыз икән инде аның музыкасын, аның шулай үзенә күрә бер программа бар. Ягъни гомумән ясалма интеллект ничек татар мөхитен кабул итә, без аңа нинди Кабул итәмсең? Кабул итә һәм искиткеч менә күргәзмә ачылды, беренче тамашачылар килде, балалар гына да түгел, хәтта ул яшьтәге тамашачы да аңа кызыксынып кабул итә инде. Шулай да балаларны иң кызыксындырган әсәрләр ул бигрәк виртуаль сәяхәт итү. Кыскасы, тотып, карап, өйрәнеп була торган бүтән әйбердә монда кулланыла. Шулай бит. Һәм урманга багышланган. Ансы багышлау ярар. Менә шуның нәтиҗәсендә урманнар утырту, менә бу эшкә дә ничектер сез йогынты тәэсир ясыйсыз микән? Бу аспектында без билгеле күздә тотык, чөнки безнең махсус балалар өчен, гаиләләр өчен махсус белем программалары бар. Һәм анда без әйтик, паркка чыгып, безнең парклар бар, шунда билгеле дәресләр үткәрәчәкбез, урман темасы, агачлар темасы. Нишләп мәсәлән бу имән ул нәсел агачы, кайга китерә. Шул вакытта башка менә шундый кызыклы булган, үзенчәлекләрдән гыйбарәт булган белемнәрне biz уен формасында да, шул вакытта виртуаль реальность ашада кешегә җиткерергә тырышабыз. Ишек алдына утыртма, тәрәс төбенә утыртма, монда утыртма, тегендә утыртма, аның бит әле ул ырымнары да бик күп. Нәкъ шулай. Әйтик мәсәлән, нарат агачын гына әйтсәк, әйтик мәсәлән бездә чыршы утыртырга бик ярата бар, шул вакытта чыршы утыру ул янгын китерә. Татарларда менә шундый да ырым бар. Һәм әгәр дә мәсәлән нарат агачын нишләп утыртырга ярамый, чөнки әгәр дә ул кешенең муены калынлыгында хәтлегенә үсеп алса да, ул вакытта бу өйдән кешенең кайгы килә, ягъни я кеше китеп бара һәм башка шундый ырымнар да бар. Алла сакласын. Бу ишек алды турында. Юк, нәкъ менә ишек алды турында сүз бара инде. Әйтик мәсәлән без урманга киләбез икән, без аны берничектә авыл булсын, йорт булсын, урман алар бөтенесе бер система, экосистема. Сез икесендә күңелсез хатирәләр белән бәйләдегез чыршы белән аратында. Ишек алдында нинди агач утыртсаң яхшыга. Миләш агачы ул һәрвакыт күз түйдән дә саклый. Ул нәкъ менә шундый миләш агачын хәтта кисәң дә йөртсәң дә, ул сине һәрвакыт ниндидер начарлыклардан, ырымнардан һәрвакыт саклап тора. Шул вакытта имән, кайын тузы шулай ук бик тә файдалы. Бу мин сезгә ырымнар турында сөйли башладым инде. Дөресен әйткәндә, урман аның гына түгел, аны урманны кабул итү бит әле изге дә урын. Әйтик мәсәлән, татарларда шул вакытта Шүпрәле якларында, хәзергә хәтле май айларында махсус урманга барып, анда Каталау дигән шундый яла бар. Һәм анда имәнне кочаклап, аннан теләкләр теләү. Миңа менә бу елга, менә бу язгы матур елга көч бир, дәрт бир. Мин буны сәламәт булам, минем туганнарым сәламәт булсын дигән яллар хәзердә яшәп килә. Һәм без менә шәһәрдә яшәүчеләр аны белми, хәтта уйлап та карамый. Ә безнең урман дөньясы, безнең тормыш, безнең татар мәдәнияте искиткеч бай. Гөлнара ханым, әлеге проектта тагын нинди программаларны үз иченә ала бу проект? Бу проект берничә программаны ала. Әлбәттә, ул күргәзмә. Күргәзмә турында әйткәндә, менә шунысын әйтергә кирәк. Гадәттә тамашачыга бик аз вакытта гына җиткерә торган әсәрләр монда урын алды. Бу скульптура, ул графика. Әйтик, графика әсәрләре ул бардык елына 3 ай гына күрсәтелә. Һәм нәкъ менә монда без Фәйзрахман Әминовның искиткеч матур булган әсәрләрен күрә алачакбыз. Шул вакытта Галина Богородская, Галина Маликова, Найля Кумысникова, Ринат Ахметов һәм башка андалар бик күп авторлардан җыелган искиткеч гүзәл күргәзмә. Шул вакытта мин әйткәнчә инде видео арт үзенә күрә. Сәяхәт һәм виртуаль әйтик, сәяхәт үзенә күрә аерым бер программа. Шул вакытта бар белем программалары, экскурсиялар һәм тагын бер яңалык, әле ул Татарстанда бик таралмаган күренеш, ул музейларда арт-медиация уздыру. Ягъни гади экскурсиядан буларак монда без килгән тамашачы, хәтта ул әзерлексез булса да, без аны менә бу сәнгать дөньясына, искиткеч бай иҗат дөньясына гади әңгәмә, гади сораулар белән кертеп җибәрәбез. Гөлнара ханым, сез шул хәллек әзерлекле икәнегез күренеп тора. Шул хәллек эшегезгә мөкиббән яратып башкару сизилеп тора. Әфәрин сезгә, рәхмәт яусын. Шундук менә мин килермен дип җавап бирәсез киләсез. Көтеп калабыз. Кашан башланып китә? Ул безнең башлана 16 майдан. Инде башланды дисәк тә бу. Һәм инде алга таба җәй дәвамында дәвам итәчәк. Аннары соң инде бу күргәзмә Казаннан китә. Һәм әйтик, Яңа Кырвай, Чистай, Болгарда шулай күрсәтеләчәк. Рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләп калабыз.
Фермер Илнар Гарипов белән танышкач, уңышның сыры ачыла кебек. Башта кешенең хыялы булырга тиеш. Аннары максат куела, соңыннан тәвәккәллек белән гамәлләр башкарыла. Аның зур хуҗалыгының бер юнәлеше балык үрчетү. 20 еллык элек шөгыльләнә башлаган инде. Шул вакыттан хәзер инде менә агростартап программасы буенча шөгыльләнәм инде. Менә балыкны үрчетә башладык, аппаратлар, әйберләр алдык, оборудованиеләр алдык. Менә тагыда җиңеләеп китте уже эшләр алга таба. Вот программа белән эшләгәч. Балык үрчетүдән табыш алганча 7 кат тир түгәргә кирәклеген үз күзләребез белән күреп кайттык. Балык үрчетүнең дә үз тәртибе, үзенчәлекләре бар. Барысы да кечкенә лабораториядан башлана. Бу балык чыгара торган махсус инкубатор. Бу процесслар безнең аппарат вести батала, монда шул моннан су кирип тора инде, монда искусственный течениелар создавать итеп, икраларны бергә теге машинасын өчен гел булатып торырга кирәк. Шул булатып торганда инде температурага карап, безнең уже температураның тизлегенә карап, уже бер атнада безнең уже балыклар чыгалар инде. Соңыннан маймычларны ванналарга күчерәләр. 10 көннән соң алар елга күлләрдә яшәүгә яраклаша. Безнең күлләрдә бүгенге көндә толстолобик, белый амур, шул карплар, сазаннар инде үзебезнең җайлашкан диләр. Шуларны үзебез чыгарган балыкларны күбрәк итәбез. Biz üstlerine tırışağız. Илнар Гарипов үзе Сабадан. 2 басу Ортыш дигән авыл янында аның хуҗалыгы урнашкан. 9 гектарлы әлеге күлдә якынча 10 тонна балык үрчетеп була икән. 3 ел шулай тәрбияләп, ашатып үстергәннән соң гына балыклар кибет киштәләренә сатыла. Үзебезнең зернолар, арпа, сулы, бүтән төрле витаминнар кушып, аларны ясап корм, шуларга бирәбез. Орташ авыл җирлегендә Илнар Гарипов кебек тәвәккәл, кыенлыклар алдында куркып калмаучы кешеләр күп булып чыкты. Эшләгән кешегә эш бетми ди авыл җирлеге башлыгы Алмаз Әгъләмҗанов. Теркәгән эшмәкәрләребез инде безнең 20-гә якын. Шуларның инде бу авыл хуҗалыгы юнәлешендә крестьян фермер хуҗалыгы булып ныклап эшләүчеләр безнең инде 5. Бар безнең инде сәүдә өлкәсендә һәм башка төрле юнәлешләрдә эш алып баручы шәхси эшмәкәрләребез безнең инде монда 37 үзмә шул безнең теркәгән җирлегебездә. Булар шулай гына төрле эшләр алып баралар. Мебель ясаучылар бар, төрле калай эшләүчеләр бар, чәчәк үстерүчеләр дип әйтгәндә, анасын төзелеш юнәлешендә эшләүче безнең үз мәшгульләребез дә бар. Яраткан шөгылең табыш чыганагыда булсын. Уңышка ирешүнең гади кагыйдәсе. Манзара тапшыруы өчен Саба районыннан Лилия Гыйззатуллина, Андрей Корсинский. Балык дигән шундук ашыйсы килеп китте эшләптер. Балыкмы, итме, син кайсын сайлар идең? Әлбәттә балыкны, чөнки ул файдалырак. Россиядә үткәрелгән сораштыруларда да респондентларның, ягъни сораштырылган кешеләрнең 80% шулай дип җавап биргән. Һәм ул аеруча өлкән буын арасында популяр икән. Статистик мәгълүматлар буенча безнең илдә соңгы 30 елда халыкның балык һәм яшелчәләргә игътибары артуы күзәтелә ди. Сез дә атнага бер булса да гаиләгезне балыктан тәмле ризык пешереп сыйлагыз. Рецепты Резидә Хөсәйновадан. Assalamu alaykum, hörmətli tamaşaçılar. Təm rizqlar pişirib, hər günümüzni də bəyram etdiyəli. Bugün biz sizin bilən təmli günə zapikanka yasarız. Onun üçün bizə yumurta kerak bulacaq, sır, həm indi süt üstü, balık. Balıqның indi mən bugün faril degan sortunu aldım. Həm bizə tisli kəbistə, həm brokoli aldım. Мен инде bu яшелчәләрне тузлы суда 3-4 минут кайнатып алдым. Форельне мен филе алдым, сияген һәм тиресеннән чистарттым. Без аны шулай шакмаклап турыйбыз. Һәм савытыбызга салабыз. Хәзер инде безгә өстенә соус кирәк булыр. Соус өчен йомырка, туз салабыз. Әзерәк монда да туз сибеп җибәрик әле. Безгә укроп кирәк булыр.
Һәм безгә инде хәзер сыйыр кирәк булыр. Сыйырның инде мин шулай каты сортын алдым. Хәзер инде без сөт өсте салабыз. Әйбәтләп шулай болгатабыз. Мишне инде мин алдан кабызып куйдым, 180 градуска. Хәзер инде әзер яшәшәләре балык өстенә без соусыбызны салабыз. Кайнар мишкә 15 минутка куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Менә инде студиябызга тәмле исләрен чыгарып, безнең ризыгыбыз әзер булды. Менә шуның кадәр матур алтын су төскә кирип пеште. Яшелчәләрдән балык белән ясалган запеканкабыз әзер булды. Менә сөйләгән вакытта да авыз суларым килеп тора. Бик тәмлегә ошаган. Инде балык инде безнең шулай лимон ярата. Шулай лимон белән бизәп куйыйк әле. Biraz укропны да ваклап сибеп җибәрик әле. Ашларыгыз тәмле булсын. Шундый тәмле ризыклар белән гаиләгезне сыйларга Ходай сезгә насыйп итсен. Нәк ашаган кебек булды. Мыйкка гына сыланып калды дип әйттерик. Узган сәхифәдә Миләүшә Ризванова музейлар буенча экскурсия уздыра башлаган иде. Миләүшәгә экскурсовод роле шап киткән, бүген дә бу теманы дәвам итәчәк. Аның белән Третьяков галереясына юл алырбыз. Миләүшә, рәхим ит. Уңга карасам да картина, сулга карасам да картина дип җырлар идем. Берәр качан Третьяков галереясына экскурсиягә барсам. Хөрмәтле дуслар, бергә җыелып барабыз мәллә? Мәсәлән, берәрегез машинаны, юлны, икенчегез материал ресурсларны кайгыртса, мин позитив кайф өчен җаваплы булыр идем. Я, барабызмы? Бүген бит 22 май Третьяков галереясына нигез салынган көн. Галереяга нигез салучы Мәскәү сәүдәгәре Павел Третьяков яшьлек елларында ук Мәскәүдә барлык кешеләр иркен керә алырлык Мәскәү сәнгать музее яки җәмәгатьчелек өчен картиналар галереясы ачу турында хыяллана. Тора бара бу максат аның тормышының төп эшенә әверелә. Ә сәүдә сәнгать өлкәсендә эшчәнлеге шуны тормышка ашыру өчен хезмәт итә. 1850 еллар уртасыннан ук ул сынлы сәнгать әсәрләре туплый башлый. 1851 елда махсус бина сатып ала. 1854-55 елларда иң беренче булып фламанд рәссамнарының 9 картинасын һәм 11 графикасын сатып ала. Шулай итеп, 1867 елда Мәскәүнең елга арты үзәгендә Павел Михайлович һәм Сергей Михайлович Третьяковларның Мәскәү шәһәре галереясы ачыла. Рус рәссамнарының 1276 картинасы, 471 рәсеме, 10 сыны, чит ил иҗатчыларының 84 картинасы урнаша. Рәссам ил гизүчеләренең иң яхшы картиналарын сатып алып һәм әлеге юнәлештә матди ярдәм күрсәтә башлый. Третьяков 1892 елны 2000 картинасы белән бергә үзенең галереясын Мәскәү шәһәренә бүләк итә. Әлеге галерея чын хәзинә. Ул барлыкка килгәндә инде максат итеп иң сыйфатлы, иң оста ясалган картиналарны тәкъдим итү, тарихыбызга бәйле мирасны саклау һәм халыкка күрсәтү куелган булса, бүгенге көндә дә шушы юнәлеш үзгәрми. Третьяков кебек меценатларның шундый киң күңелле, үзләрен генә түгел, халыкны кайгырта белүче кешеләрнең эзләре бер кайчан да югалмый. Аха, ишетәм, алмаз машинасын кабызган бугай. Барабыз! Третьяков галереясына барабыз! Бу көннәрдә Казанда Россия Ислам дөньясы халыкара форумы кысаларында Дөнья халыклары кухнясы фестивале узды. Монда Төрек, Азербайҗан, Алжир, Иран, Үзбәк, татар халыкларының ашлары белән танышырга мөмкин иде. Танышу гына түгел, хәтта тәмләп карау мөмкинлеге дә булган. Дөньяның башка тарафларында яшәүче милләттәшләребезнең яңалыклары белән, әлбәттә, Ләйсән Гайнуллина Дәрья сәхифәсендә таныштырыр. Ләйсән, рәхим ит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез.
Туган якны өйрәнүчеләр өлкә татарларының иң яхшы музейларын барлый, музейларны саклау, авылны саклап калу. Шул максаттан Оренбур өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте төбәкне өйрәнүчеләр арасында онлайн бәйге уздырган. 6 районнан 6 музей үз видеоязмаларын тәкъдим иткән. Бәйге нәтиҗәләре һәм җиңүчеләр хакында Оренбурдан үз хәбәрчебез Фирүзә Әбсәләмова. Үзенең татар булуын иске мөэмин халкы һәр вакыт раслый белгән. 49 ел тарихы булган мәктәп музее моңа дәлил. Күп еллар завуч булып эшләгән география укытучысы Мулагулова Фәния Фатиховна башлаган бу эшне һәм инде менә бундагы экспонатларны балалар һәм укытучылар алып килгән инде. Тарихи әйберләр алып киләләр, авыл кешеләре, авыл халыклары менә бездә инде агачтан ясалган савыт, ул инде элеккедән, борынгыдан халыкларда булган алып килделәр. Һәм маслобойка, элегендә маллары булган, күршеләр җыелып инде майлар язганнар. Бездә инде ул борынгы экспонат дип атала инде. Һәм инде сугыш вакытында калган хатлар, похоронкалар, менә алар истәлек булып калалар инде. Шәхси музейлар арасында җиңүче дип Новосергеевка районында урнашкан һәм дәүләтнеке булмаган Фәзулла Саитов оештырган музей танылды. Уашевка ярып, безнең Салават Юлаевлар, бүтән шәһирләр катнашып йөргән булганнар. Менә шундый ядралар белән аткан булганнар Оренбурдан, Бёрдыдан атып ятканнар булганнар. Клет, җәйге ашхана. Алар инде хәзер барысы да музей экспонатлары урнашкан бүлмәләр. Музейга сыймаганнары утарда. Бәйгедә катнашкан барлык музейларга да мемориаль такталар куелачак. Такталар заказ иттек, мотор иттереп безнең автономия исеменнән ул инде менә Алла бирсә, без ул такталарны җитештереп һәр бер авылга җибәрәбез. Шуңа күрә инде башка елларда без ул конкурсны инде 1 ел гына түгел, башка елларда үткәребез дип уйларбыз. Ул музейларны халык өчен күрсәтергә үзебезнең теләк зур. Оренбур өлкәсендә 19 гасыр азагында 125 татар авылы булган. Бүген шуның яртысы гына калган диярлек. Күбесенең тарихы өйрәнелмәгән. Бу эшкә яңа төзелгән Оренбур төбәкчеләре оешмасы алыныр дигән ышаныч бар. Күптән түгел җиңү көнен билгеләп үттек. Бу горурлык хисләре белән тулы бәйрәм ел саен май ае дәвамында Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге әгъзалары Бөек Ватан сугышы хезмәт ветераннарына барып, аларны бәйрәм белән котлыйлар. Быел исемлектә 50-дән артык кеше булган котлаучыларга безнең хәбәрчебез дә кушылды. Акция инде 15 ел дәвамында үткәрелә. Шараның төп оештыручылары татар яшьләре һәм бу аеруча синдерә. Без татар үзәгенең яшьләре белән бергәлектә ничәнче ел буе акция дәвам итә. Достучись до каждого ветерана дигән. Һәм менә бүген без үзебезнең районыбыз буенча 9 ветераныбыз бар. Шул адреслар буенча барабыз. Берсе больниста ята икән, анда да барып киләбез. Милләттәшләребездән 50-дән артык ветераннарыбыз бар. Һәм шул шәһәр буйлап безнең экипажлар йөрәчәк без бүген көнесене. Һәм инде ул алар инде бик әз калды. Шуңа без алар безнең өчен бик кадерле. Минем картатаемның әтисе үзе сугышта катнашкан иде. Катнашкан Фин сугышында, тагын шул Бөек Ватан сугышында һәм Япон сугышында. Тагын минем картатаем үзе трудовой фронтта инде хезмәт иткән заводта патроннарны эшләп чыгарган ул үзе. Аңа шул вакытта 14 яшь иде, үзе станокта эшләгән иде. Шул яшьләр катнашканында, шул яшьләр үзләре күрәләр, ничек ветераннар яши. Шул аларның төрле булган хикәяләрне тыңлыйлар, нәрсә булган, ни өчен сугыш ул яман әйбер. Сугыш булырга булмаска кирәк. Сугыш булмаска кирәк. Менә шуның өчен яшьләр катнашырга тиеш, алар белергә тиеш. Нәрсә ул фашизм, нәрсә ул нацизм. Барлык ветераннарның яше 90-нан узган. Безнең яшьләр исә бу көннәрдә аларның күңелләрен күреп, күтәренке кәеф бүләк итәргә тырыша. Бүләктән тыш аларның яшьлек елларында киң таралган җырларны да җырлыйлар алар. Кайбер ветераннар хәтта аларга кушылалар да. Мин бу чарада ел сайын катнашам. Бу минем өчен бик мөһим.
Minəm babalarım da soğuşda qatnaşdılar. Biz bu xətirini saklarga tiyiş. Bu bit bizning ortak tariximiz. Biz veteranlar yanına kelgəndə göz yaşların tıyıb bulmay. Alar yılıylar, biz yılıyız. Min barlıq veteranlarga da selametlik dilim. Мындай чараларда иң кичкенә милләттәшләребезнең катнашуы ветераннарыбызның йөрәкләренә аеруча кагыла. Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Бүгінгі жеткіресі мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Халық тілінде аны шайтан қаласы дилер. Оның турында бик күп риваят, әкиятләр яши. Сөз Алабугада Тоймы елгасының Камыга кушылган тамагында урнашкан шәһәрчек турында. Ни өчен гасырлар узуга карамастан аңа булган кызыксыну кимеми? Нинди серле манара ул? Ни өчен бирдә яшәгән һәр милләт кешесе калашык һәм анда утырган манара янына килеп, бурынгылар рухына гыйбадәт кыла? Bu sorularga cevaplarını Gülina Harrasova video yazmasında tabarsız. Алабуга шәһәренең көн батыш өлешендә Биек Яр буенда Шайтан каласы дип аталучы тарихи һәйкәл бар. Галимнәр фаразы буенча ул 10-11 гасырда ук төзелә. Нигезе бүгінгі күнгә кадәр сакланылган. Аның буенча биредә барлыгы 4 манара булганлыгы билгеле. Аларның 3-се ярым түгәрәк формада, берсе менә шундый 3 почмаклы була. Ул туп-туры Мәккәгә күрсәтә. Күреп торганыгызча, бу борынгы мәчет хәрабәләре. Ул борынгы Булгарда ислам дине кабул ителгән вакытта төзетелгән була. Борынгы Булгар дәүләтендә төзелгән корылма хәрби ныгытма ролендә үти. Әлеге территориядә археологлар моннан 1200 еллар элек кулланылган угышларын табалар. Ныгытма төзелгән урынга игътибар итегез әле. Бу биеклектән гаять зур территория күренә. Шулман һәм Тоймы елгалары буенча йөзеп килгән һәрбер көймәне күзәтеп була. Сокланып калган манараның биеклеге 21, диаметры 10 метрга тигез. Аны берничә мәртәбә төзекләндерәләр. Бу юнәлеш буенча башкарылган беренче эшне танылган рәссамның әтисе Иван Шишкин башлый. Ул 19 гасыр урталарында Алабуга шәһәре башлыгы вазифасын үтәгән. Аның карары буенча манараның диварлары ныгытыла, түбәсе алмаштырыла. Икенче реставрация эшләре бары тик 163 елдан соң шәһәрнең 1000 еллыгы алдыннан үткәрелә. Әлеге ныгытманы Алабуга халкы төрлечә атый. Иң еш кулланылганы Шайтан шәһәрчеге, Чёртово городище атамасы. Бу исемне Казан ханлыгы җимерелгән чорда рус рухани уйлап табып ел язмаларда язып калдыра. Бик тау башындагы иске шәһәрдә бер ялгызы шайтан яшәгән. Болгарлар шунда гыйбадәт кылырга йөргәннәр, намаз укыганнар. Соңрак шайтан ягына Казан кешеләре дә килә башлаган. Шайтан ярдәмен кызганмаган, кешеләрне бәлаләрдән коткарган дип язган ул. Шайтанмы, юкмы биредә ниндидер рух яшәгәнлегенә борынгы болгарлар да ышанган. Риваятләр буенча Алабуганың әлеге корылмасында канатлы зур йылан созаган яшәгән. Ул Болгар дәүләте чорында һәм өлешчә Казан ханлыгы дәверендә җирле халык тарафыннан изгеләштерелгән. Тирә-яктан аңа төрле үтенеч сораулар белән бер туктаусыз кешеләр агылып торган. Киләчәкне дә күрә белгән йылан. Явыз Иван явыны белән тәмамлануын белү өчен Сөембикә ханмикә дә бирегә үзенең кешеләрен җибәргән дип сөйлиләр. Бүгенге көндә дә Шайтан каласына килүчеләр үз теләкләрен теләмичә китми. Моның өчен манара буйлап 7 тапкыр әйләнергә, кулыңны диварга куеп үтенешеңне әйтергә кирәк. Без мондый мөмкинлектән читтә кала алмадык. Сез хәзер нәрсә теләдең дип сорарсыз инде. Сирне шишәм, мин барлык телевизор караучылар да биргә килеп әлеге гүзәллекне үз күзләре белән күрсен дип теләдем. Оператор камераны читкәрәк бер әле. Карагыз әле, нинди гүзәллек, булар барысы да уч төбендә яткан кебек. Күңелегезгә тынычлык, ял кирәк булса, табигатькә чыгыгыз. Иң яхшысы авылга кайту, урманга бару. Андый мөмкинлек булмаса, безнең белән онлайн сәяхәткә чыгыгыз.
Телевидениенің бір сірлі сандығы бар. Ол архив. Шушы сандықта сақланған қызықлы кадрлар, фикірлерні, үзіклерні барлап сізге тәқдим етәбіз. Сенің архивта неше ел енді? 20 ел. Субханалла, маша. Әлі сеға 20 ешті бір бұлмейді бетті дей. Бүгінгі архив Флора Софиуллинға бағышланыр. Эшли башлаганда bir группага мени жетекчи етип койдулар, куратор. Һәм шул группадан бер дисте Татарстан Республикасында әйдәп баручы язучылар, журналистлар чыккан икән. Иң беренче шул группада Зөлфәт белән Мәдәрис Агләмов укыган иде. Аларны яратам. Шигырьләрен яратам, яттан беләм. Хәтта менә Зөлфәтнең бер шигыре бар. Бүгенге безнең әңгәмәбезгә ул бик туры килә. Зөлфәтнең татар теле турындагы бер гаҗәеп матур шигыре бар. Туганнан соң әйтә алсаң, әни дип. Туганнан соң әйтә алсаң, әти дип. Туган телең әле бу булмас. Күзләреңә яшьләр тыгылмас. Үлгән чакта әйтә алсаң, әни дип. Үлгән чакта әйтә алсаң, әти дип. Туган телең әнә шул булыр. Күзләреңә яшьләр тыгылыр. Менә мин бу шигырьне студентларыма да сөйлим. Лекциялар вакытында да сөйлим. Менә шундый шагыйрьләр чыккан ул группадан. Менә гаҗәеп бер группа иде ул. Бик тату, бик дус яшәдек. Һәм Зөлфәтнең бер китабындагы шундый кызык юллар китабын бүләк иткән иде Зөлфәт. Флора апа, сез безгә әни дә, апа да, подружка да булдыгыз. Татарның хөсетлеге, татарның хатын кызга икенчерәк сорт дип каравы да тәэсир итә торгандыр. Һәм татар галимнәре арасында бер дәмлек булмау, бер-берсенә ярдәм итешергә тырышмау дигән зур авыру да бар. Шуңа күрә хатын кызга профессор булу тагын да авыррак. Әгәр син әле ниндидер бер кызыклы эшләр эшлисең икән, әгәр син күбрәк эшләп ташлыйсың икән, профессор булу тагы да авыррак. Шуңа күрә бу дәрәҗәгә мин шактый соң килеп җиттем. Һәм татар теле кафедрасында эшләгәндә минем гаҗәеп зур проблемаларым булды. Миңа инде 30 яшьләрдән соң ук диссертацияны мин иртә якладым. Кафедрага хатлар килгәндә шул профессор Софиуллинга дип киләләр. Мин аларга язып җибәрәдем. Син һәм мин андый хат язмагыз. Мин профессор түгел. 20 ел буе миңа профессор дип хатлар килде. Ләкин профессорның дипломы бил гына алды. Иң кешелекле укытучыларыбызның берсе аңа зур рәхмәт. Һәм әгәр дә менә безнең шулай оныкларыбыз Зөлфәт әйткәнчә шул башладык бит әле шуннан. Әгәр безнең оныкларыбыз шулай татар телен саклап дәвам итә алсалар, без бит инде бу дөньяда юкка гына яшәмәгәнбез дигән сүз. Татар теле киләчәккә таба атлар дигән минем бер ышанычым бар. Казанда муниципаль берәмлекләр арасында бәйге форматында мәдәният көннәре уза. Тиздән Түбән Кама районының да уникаль мәдәни коды белән таныша алачакбыз. Бу уңайдан кунакка Түбән Каманың халык иҗаты йорты режиссеры Марат Абдуллинны чакырдык. Марат, саумысыз? Хуш килдегез. Сезнең мәдәният көннәре кайсы көнне узачак һәм кайда булачак бу чара? Безнең инде Түбән Кама муниципаль районы үзенең мәдәни көнен 23 май көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә тәкъдим итәчәк. Инде барлык чараларда безнең сәгать 2-дә башланып китәчәк. Әлбәттә, инде ул безнең урамнан ук башланып китә. Күргәзмәләр өлеше, төрле интерактив мәйданчыклар.
Енді аннары енді әкірінеп фаяға да узабыз енді. Әне мына шул баштан ук баштайык. Урамда ук баштанып китә дидегез бит инде. Сез режиссер буларак менә тулысынча менә шушы вакыйганы куерга, оештырырга тиешле кеше бит. Менә без килдек ди Әдилә белән. Хей, Әдилә дә Түбән Каманың халык иҗаты йорты бәйрәменә барыйк әле, Сәйдәштә уза икән. Килеп төштек ике, алданрак килергә кирәк бит инде машина куясы булса, алданрак хәстәрлисең инде булай таксидамы, транспорттамы килсәң инде вакытына килеп төштек. Нәрсә көтә безне менә урамда? Әлбәттә инде сезне ашык йөз белән безнең Түбән Кама шәһәрендә эшләп килүче яшь тамашачы театры базасында эшләп килүче «Восхождение» студиясының, яшьләр студиясы артистлары каршы алачак. Әлбәттә инде төрле мастер-класслар аларсы белән төрле уеннар, менә шушы именно каршы алу чаралары сезне көтәчәк. Аннары инде әлбәттә сез нәкъ менә мәдәният үзәгенә узачаксыз, анда инде сезне төрле интерактив мәйданчыклар көтә. Әлбәттә инде иң беренче булып сезне сәламләячәк безнең Хәзинә фольклор ансамбле, төрле халык җырлары белән хуш киләчәк. Аннары инде тәкъдим ителәчәк сез әлбәттә тамашачыларга, шәхсән сезнең өчен авыл кайым интерактив мәйданчыгы. Анда инде безнең нәкъ менә авыл көн күреше сурәтләгән төрле күргәзмәләр, мастер-класслар, бәйләү, шигүләр, бөтенесе менә шушы мәйданчыкта тасвирланачак. Химия тәгәрмәчләргә, көпчәкләргә багышланган бу нигезе Нижнекамский, ягъни Түбән Кама шәһәре. Мәдәният турында сөйләшәбез. Әлбәттә без авылда бит мәдәнияткә йогынты ясаучы сәнәгать. Әлбәттә, менә анысын инде безнең тамашачылар килгәч күрәләр, барысын да сөйләп бирергә түгел бит инде сер булып калсын. Бәлки анда углерод белән водородлар йөгерешеп йөриде. Бәлки бәнги химик ниләр әйбет үткәрербез. Менә анысы сер булып калсын әле. Бәлки бер стендта тәгәрмәч ясыйдыр берәрсе. Ул бит инде зур сәнгатькә тиң әйбер. Субханалла, фантазия. Сәнгать төрлечә була, шуңа күрә. Сәхнәгә залга уздык, сәхнәгә барып җиттек. Залга узганчы инде әлбәттә инде мәдәният үзәгендә әле берничә безнең мәйданчыклар көтә. Ул әлбәттә инде әдәби, музыкаль мәйданчыклар да була безнең. Анда безнең оркестрлар да чыгыш ясаячак. Төрле күргәзмәләр, безнең чыккан әдипләребезгә багышланган төрле иҗат шәхесләренә багышланган күргәзмәләр. Бай эштәлекле программа. Аннары инде концерт залына керер алдыннан инде барыбызны да һәрбер тамашачыны безнең сәламләячәк. 2014 елда безнең Түбән Камада халыклар дуслыгы йорты ачылды. Шушы бинада безнең 15 оешма эшләп килә, төрле милләт вәкилләре 15, алар барысы да үз телләрендә сәламләп үзләренең милли ризыкларын тәкъдим итәчәкләр. Шулай аларның да мастер-класслары бар, шуңа күрә бик кызыклы булачак. Әле килгән кунаклар ач та калмаячак. Әлбәттә. Кунакчыл булгач инде Бүтін яклап каршы алырга кирәк. Форсаттан файдаланып сорыйм инде. Руслан Амиров катнашамы? Руслан Амиров әлбәттә. Туганым шуңа шулаймы? Аңлашылды. Марат, әмнә үзегез шушы башка районнарның мәдәният көннәрен күзәтеп барасызмы? Әлбәттә, чөнки барысы да бит онлайн форматта уза. Бик җайлы. Һәрбер районның менә мәдәнияте белән, сәнгате белән танышырга менә дигән мөмкинлек. Буларның бу ягы көчле икән дип үзегезгә ничектер теркәп барасыз? Әлбәттә, язып барабыз, теркәп барабыз, анализлар ясыйбыз, җыелып та группалар белән җыелышабыз да, нәкъ менә оештыру төркемнәре белән җыелышып, уртага салып. Әлбәттә, сез сөйләгәч безнең бу чарага барасы килеп китте. Инде менә шунда белдерергә килә, инде төп вакыйга бит ул әлбәттә концерт программасы. Анда инде концерт программасында безнең инде районыбызның танылган эшләп килүче төрледән иҗат коллективлары, солистлары чыгыш ясаячак. Шулай бай эштәлекле программа, барыгызны да көтеп калабыз. 2 сәгатькә дип чамалап торабыз концерт программасын. Инде анда безнең шулай халыклар иҗаты йортында эшләп килүче коллективлар да чыгыш ясаячак. Нәкъ менә инде елыбыз да бит шундый. Мәдәниятләр елы, гөрбәтләр елы. Шуңа инде йогынты ясап, шушы эштәлектә шушындый концерт программасы тәкъдим итәргә җыенабыз. Әлбәттә, сез шулай матур итеп мактагач бармыйча булмас, без инде йөреп кайттык кебек сез инде. Йөреп кайткан кебек булдык, сыйланып кайткан кебек булдык, чынлап та күңелебез шушы мәдәни көннәр белән талпына. Бу көннәрдә бик зур рәхмәт шулай тәфсилле итеп безгә сөйләгәнегез. Форсаттан файдаланып инде барыгызны да көтеп калабыз. Казан халкын, барлык республика кунакларын көтеп калабыз. 23 май көнне сәгать 2-дә башлана, концерт программасы инде сәгать 17:00-да. Рәхмәт итегез.
Менә сезнең районның табигый үзенчәлеге нәрсәдә дип уйлыйсың? Урманнары матур кара күле. Менә һәр районның үзенә генә хас кабатланмас, истә кала торган урыннары күп. Сокланып туймаслык тугайлары, шилтерә баккан чишмәләре, сазлыклары, хәтта балыклы күлләре, кырлары, басулары, шаулап торган урманнары. Кайгына барсак та, нинди генә матур урыннарны күреп соклансак та, туган төбәгебезнең матурлыгын берни дә алыштыра алмый. Кама тамагына юл алыйк Метеор белән. Жәй көне кая барырга дип аптырыйсызмы? Әнә кеше аптырап тормаган, Метеорга утырган да тәтешкә Болгарга юл тоткан. Идел киңлекләрендә гизәсең, тарихи урыннарны да күрәсең. Кемдер Кама тамагында төшеп кала, без дә шунда калып торабыз бүген. Шушы пристань буйгына да нинди ямле бит. Ниндидер үзгә кайф монда. Килү китү, ыгы-зыгы, юлчылык, яңа җирләр, яңа офык ачылып тора шушыннан. Хәер, тагын да киңрәк, бик киң дөнья ачыла торган башка урын бар әле монда. Иделнең уң як ярындагы иң биек нокта. Әмма анда соңрак барарбыз. Әле Метеорны узатып каласы бар. Бу Кама тамагындагы иске пристань. Туфан абый Миңнуллин турындагы тапшыруда кирип калган булган. Туфан абый Кама тамагыныкы бит. Олы Мәрәт Хуҗа авылыннан. Анда хәзер аның музее, иҗат йорты бар. Экскурсиягә дип Мәрәт Хуҗага да кирип чыгарга була шунда. Олы Мәрәт Хуҗадан ерак түгел кеше Салтык авылы бар. Бакый урманчының тамырлары шуннан бит. Әтисе Шуша авылныкы. Алар яшәгән йорт та исән әле. Салтык булыны картинасын шундагы балача хатирәләренә нигезләнеп ясаган бит урманчы. Әле Кама тамагын күрергә генә түгел, татып карарга да мөмкин. Алма, чия, слива, гөлҗимеш, мәтрүшкәсе атаклы инде. Хәзер Татарстандагы иң зур йөземлек тә шушында. Кама тамагының тагын бер үзгә тәме. Камамбер һәм бри, француз сырлары. Альберт Насыров кертте ул тәмне бу якка. Хәзер инде Айгыр тауга, Лабашка юл тотсак та була. Диңгезнең зәңгәрлеге, җилнең сиңа канат куя торганы шушында. Шулман белән Идел кушылган җирдә. Шуңа Кама тамагы дип атала да инде ул. Biz qonaqxona bilan davom etdik. Nihoyat җәйге киемнәребезне, матур-матур күлмәкләребезне, шуклы-шуклы итәкләребезне чыгарыр вакыт җитте, көннәр җылытты. Җәйге мода турында сөйләшергә вакыт. Син хатын-кызлар турында әйтәсеңдер, димме? Без егетләргә кышка бер куртка, җәйгә бер футболка булса шул җиткән. Бездә кунакта стилист Алия Сөләйманова. Алия, сәлам, хош килдең. Исәнмесез. Мин хаклымы, Әдилә хаклымы? Икегез дә хаклы дигән. Икегез дә хаклы, ия. Әйдә җәйге трендларны барлауны күлмәкләрдән башлыйк әле. Менә сез трендтәме? Менә икегез дә трендтәме? Аларның ниндиләрне алырга кирәк? Менә мин килеп кирдем дә студиягә карасам, без эшебездә бер үк фасонлы киенгәнбез, бер үк төсне тотканбыз. Менә сөйләшеп килгән шикелле безнең, име? Күлмәкләргә килгәндә инде безнең актуаль күлмәкләр ул безнең менә җәйге воздушный дип әйтәбез инде. Менә шундый тәнгә рәхәт булган шундый менә воздушный күлмәкләр. Ул безнең ошып тора торган, ие, җилдә җилфердәп тора торган. Халык телендә әйтсәк, капшык дип әйтсәк була инде. Юк, андый капшык түгел инде. Менә шундыйрак, менә Адилә кигән шикелле, сулый торган токымалардан тегелгән күлмәкләр, ие. Аннан соң инде кыска итәкле күлмәкләр дә безнең бик актуаль. Аннан соң озын итәклеләр дә һаман да әле актуаль безнең. Һәм инде трикотаж күлмәкләр дә бу җәй айында актуаль була. Әдилә яны үзе эфирдә әйтергә ояла инде. Әдилә шул үзем әйтәм, аның фикерен. Менә
жәйге киімдерін шығарыр вақыт жетті дейді. Демек бітін о жәйге киім былтырғыда, бұларға мүмкін 3-ші жылғыдан да, бәлкі әлі әбейден, әниден сақланған бұрынғы күлмекте бұларға мүмкін шылай бейді. Әміне аларны бит искиләрен чыгарасы килмейди. Гел яңаларын алып торырга керек. Яңаларын аласы киләди. Менә шул юнәлештә берәр хәйлә юкмы? Шул әлбәттә яңаны гел яңаны киясе килә. Менә шуңа күрә безнең инде стилистларда шундый ничек дип әйтим инде хитрость дип әйтим ничек була. Менә шундый хитрость бар инде. Без менә аска кием ул менә шалбар яки итәкме шунда ул булырга мөмкин берәү генә. Менә шуңа карата инде без иске киемне безнең блузкамы, күлмәкме, алар безнең берничә төрле булырга тиеш. Менә шуңа күрә аска кием бер төрле булса, иске киемнәр берничә төрле булса, ул безнең образ төрлечә күренә торган була, яңаша күренә торган була. Һәм инде дөрес базовый гардероб җыелган булса, яңа сезонда берничә генә кием сатып алып, яңаша трендта булып, модада булып күренеп була. Аңладыңмы? Менә ничек ирегә өйрәтәлсең моны. Димәк, бер итәк, 3 блузка алса, ул дөрес була. Менә бер итәк, һәр бер аскы киемгә 3 иске кием булырга тиеш. Һәр бер иске киемгә бер аскы булганчы, 3 искегә бер аскы. Менә формуласы. Алия, ярый, монысы аңлашылды, бик зур рәхмәт. Һәм менә рәсемнәргә, туқымаларга күчсәк. Туқымаларга натураль туқымалар инде. Ул менә тәң сулап торсын өчен, җәйкене рәхәт булсын өчен, кием белән кеше арасында һава булырга тиеш. Артык сыланып, ябышып торган кием ул матур күренми, һәм үзеңә дә уңайсыз була. Ансы кешенең гәүдә төзелешенә кагыладың. Ул һәрбер кешегә индивидуальдыр. Индивидуаль түгел, ул оверсайз дип әйтмим, мин артык зур теге капшык шикелле түгел, әмма әз генә 1 сантиметрлык һава булырга тиеш. Алай булса, ул үзеңә дә рәхәт була, һәм инде менә булай тышта матур күренә торган була. Димәк, син 42-нче размер киясең икән, 44-нче размердагы күлмәк алырга тиеш дигән сүз. 43 юкмы? Юк, размерлар алар тоже төрлечә була инде. Аны киеп карарга кирәк. Кайбер кибеттә 44-нче дә 42-нче размер шикелле күренә. Аны киеп карап аларга кирәк. Төрле кибеттә бит әле размерына туры килә, шәкералар уйныйлар. Әзрәк бушрак була, Һава торышы бит бездә шул хәллек үзенчәлекле. Мондый вакыйга таргансын икән, моның нинди хәйләсе бар? Иртән чыгып киткәндә бер төрле һава торышы, көндез ул үзгәрә, кичкә таба бөтенләй. Бүтәнчә булырга мөмкин, кичкә бары суыта инде. Менә көне буена чыгып киткән кеше, менә бу әйберләрне исәптә тотып нишләргә тиеш? Мәсәлән, күлмәк кисәң, син үзең белән я берәр пиджак, я кардиганмы үзең белән алсаң, ул инде артык түгел, салкынчарак булса киеп куеп була, исерәк булса инде салып куясың. Иске киемне менә ул актуаль безнең пиджаклар, кардиганнар хәзер, менә шундый иске кием алсаң, хәзер менә деним безнең джинсовый курткалар да актуаль, менә шундый бер иске киемне алсаң, образыңа туры килә торган иттереп, аннан салып куйсаң да була, киеп куйсаң да була. Әдилә, аңлашылдымы? Җәйгә әзерләнеп беттеңме? Менә әле аяк киемнәр турында сөйләшмәдек. Әле ансы да бар икән. Хатын-кызның гардеробы бик зур була, алмаз. Аяк киемнәргә килгәндә, ул безнең хәзер менә актуаль яңадан әйләнеп кайтты балеткалар, бу безнең туры аслы туфлиләр була инде. Аннан соң босоножкалар, бик үкчәле, кечкенә үкчәле босоножкалар, һәм инде актуаль булган платформалы сандаллар да безнең актуаль. Өйгә кайтсам куркып киттем, аяк кием дигәч искә төшердең. Өйгә кайтсам куркып киттем, бер 30лап кунак килгән мин икән. Җәйгә аяк киемнәр бөтенсен чыгарып бетергән икән. Үзенеке басырга урын юк икән. Үзенеке ике кызныкына, әйме? Ике балаларныкын айырам инде мин. Хатын-кызның аяк киеме төрле була шул, Сумкаларга килгәндә. Идеаларын сөйләшмәгән. Ике генә сүз белән. Сумкалар, кечкенә букша ди. Сумкаларга килгән сумка шопер, ул безнең дәү сумкалар, кечкенә, менә безнең шундый мини кечкенә сумкалар дип әйтәбез инде. Алар безнең ачык төстәге сумкалар, менә образ төсендә, яки мәсәлән, шалбар төсендәге сумка, менә ул бик актуаль, матур күренә. Менә киемеңә карап, менә шундый ачык төстә булган берәр кечерәк сумка булса, ул образ икенчерәк иттереп уйный, матурак иттереп, менә җәйге шундый күтәренке кәйфләр була, менә шундый. Шулай да киемеңә карап каршы алалар, миеңә карап озаталар. Алия, килгәнең өчен рәхмәт яусын, киләчәктә дә күрешергә язсын. Рәхмәт. Кама елгасының иң биек ярында урнашкан Алабуга шәһәре Светаева исеме белән дә бәйле.
Без татарлар рәхәтләнеп чәй эчәргә яратабыз. Ничә генә чынаяк эчсәк тә, һаман ас кебек тоела. Ишеттем, төрекләр дә шулай чәй яраталар икән. Яз җитүгә аланлыклар сары келәм белән каплана башлый. Аны нәрсә дип уйлыйсыз? Дөрес, бу тузганак чәчәге. Әйдәгез әле аның файдалы сыйфатларын карап китик. Агач гомерен билгелиләр быжыралардан, атның яшен билгелиләр карап тешенә, балыкныкын тәңкәдәге сыры белән, кеше гомерен җырлый торган җыры белән, салган эзе юлы белән, бәялиләр карап эшенә, дип язган Роберт Әхмәтҗанов. Эшләребез уң кылган, гамәлләребез изге, салган, эзләребез туры булсын дигән теләктә без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез.